Бик зур рахмат. Фәрит, брат, бер генә үтенечем бар, пожалуйста. Мин җырлаганда теге язгы яңгырдан соң лөпердәп килеп чыккан көмбә шикелле калкым әле. Үз куркытасың син мине. Син менә моннан караганда син вообще күренмисең. Алдан хотя бы теге киңлегең бар диде. Кырдан караганда кагаз бите генә шикелле. Юк теге ни җәйкене нормальлаша ул үзе. Ашагач, теге иризыгыз белән туклангач, хатын пешергән ризыкларны ашагач, кешерәү шикерә, гәүдә барлыкка килә. Как гастрольләр башлана, чихонь балыгы шикелле кибә башлый инде җәмәгать. Ну, син ачланма главное. Кайтасың да? Ярар, 4 ягын кибла кайтырсың. Юк, хатынназы да җитмидер инде, бардыр инде без бит инде юлда, я тегендә йөрибез, я монда йөрибез дигәндәй, ул өйдә бит инде һәрвакыт сәламәт ризык, эш пешмагыдыр, теге бәлешедер, ашыдыр, пилмәне һәм башкасы, бисмилла итеп пешергән ризык бит инде ул. Гастрольләр йөргәндә җыен коры сары белән токланып йөрисең, ул кайда ничек пешергәннәрен кем белсен инде аның бит. Ул ярый менә безнең Аллага шөкер тормыш иптәшләребез, хатыннар безне аңлап торалар, сагынып көтеп торалар, кайда йөргәнне беләләр инде, нинди хезмәттә йөргәнне, кайсы өлкәдә эшләгәнне аңлап киюгә чыктылар бит инде. Анысы өчен зур рәхмәт. Кайберләрнең бит хатыннары вообще эзвир шикелле. Алар бит ирне бар дип тә белми. Алар менә булай торып кенә тотам мужикны менә. Теге бер җирдә полиция участогына шалтырату килә. 2 полиция хезмәткәре чыгып китәләр. Вызов буенча инде киләләр, эш белән танышалар да начальникларына шалтыратып отчет бирәләр икән. Иптәш начальник, biz килеп җиттек, эш белән таныштык. Так, давайте сөйләгез нәрсә булды да икән тегесе. Вот, хатыны лыштыратып идәнне җуып чыккан булган, ире чыгып киткән, нәрсәсендер оныткан, кире кайткан, аяк киемен салып тормаганда кирип киткән, инде кире чыкканда хатыны күргән дә моны. Хайван, идәнне таптап йөрисең дип, зур таба алганда башына 5 тапкыр суккан, мужикның сотрясение, скорый чакырттык, больницка җибәрдек. Хатынны кулга алдыгызмы? Юк, нишләп? Идәннең кипкәнен көтәбез дип әйт. Полиция кадәр полиция курыккач менә булган инде әйтәм, аларга ни төште, теге килергә, аларга карарга да куркып торырсың, әйме? Юк, ирләрнең дә төрлесе бар. Без дә Аллага шөкер сагынып кайтабыз өйләргә, кайбер өйләргә шулай ук теге по барабану урысча әйтмешли, хатын барны, юкны, гаиләне, юкмы уйлап та бирмиләр, үз тормышлары белән яшиләр. Бер мужикны шулай хатынын урлаганнар да инде җинаятьчеләр. Икенче көнне коробка китергәннәр бер тартма, теге тартманы ачып караса, тегендә киселгән бармак ята ди, канга баткан, ужас, һәм записка. Записканы алган, теге укый ди, монда язылган иде. Бу синең хатыныңның бармагы. Әгәр дә иртәгә тиешле урынга шушы тартмага салып 1 миллион сум китермәсәң, хатыныңны үтерәбез. Тегесе җаныкаем илтеп биргән инде, коробканы тиешле урынга китереп куйган, җинаятьчеләр киләләр, тартманы ачалар, шул ук бармак ята, акча юк, икенче записка. Записканы алды да укыйлар инде, тегендә язылгандай. Бу бармак теләсә кайсы хатын кызныкы булырга мөмкин. Минеке икәнлегенә ышанмыйм, башын китерегез дип әйттер иде. Менә бу ике мәзәкне нәрсәгә сөйләдем. Сезнең арагызда шундый хатыннар, шундый ирләр насыйп булмасын әйбит. Бер-беребезне яратып кына гомер кичерергә насыйп булсын, бер-беребезне хөрмәтләп яшәргә насыйп булсын. Инде залда утыручы барлык әниләрне, узып киткән әниләр көне белән, әниләр бәйрәме белән тәбрик итәсем килә. Сезгә бары тик сәламәтлек кенә насыйп булсын. Сәламәтлек булса, бу дөньяда барысында эшләп була, барысында башкарып була. Сәламәтлек булмаса, бернинди хыялыңа да ирешә алмыйсың, бернинди эшләрдә, гамәлләрдә башкара алмыйсың.